عن الضد والند وسبيه والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والداعي إلى الله بإذنه وسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Сөекле пәйгамбәр Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Икра'ул Куръан фа иннәһу яти яумәл кыямәти шәфиган ли асхабихи." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Коръәнне укыгыз, чынлыкта кыямәт көнендә ул үзен укучыларның яклаучысы, шәфәгатьчесе булыр ди. Коръәни Кәрим Фатиха сүрәсе белән башлана. Фатиха сүрәсе Коръәни Кәримдә тәртип буенча беренче урнашкан сүрә генә түгел, бәлки тулысынча сүрә булып иңгән беренче сүрә. Аңа кадәр Музәммил, Мөдәссир, Галәк сүрәләренең аерым өлешләре, аятлары гына иңгән булалар. Чынлыкта Фатиха сүрәсе мөэминнең Коръән укый башлаганда Раббысына, Аллаһыга, Сүбхәнәһү вә Тәгалә, мөрәҗәгать итә торган догасы. Фатиха сүрәсенең Коръәннең башына урнаштыруның мәгънәсе шунда, кеше бу сүрәне укып Аллаһыга, Сүбхәнәһү вә Тәгалә, мөрәҗәгать итә һәм шушы сүрәдә аның сорарга тиешле нәрсәсе дә әйтелә. Ул Аллаһның, Сүбхәнәһү вә Тәгалә, туры юлы. Фатиха сүрәсе белән Коръәннең калган өлеше дога белән шушы сорауга җавап булып тора. Кеше сорый, И тәрбиячебез Аллаһ, безне туры юлга күндер. Һәм җавап итеп Аллаһ Тәгалә туры Коръәнне бирә. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Вә ләкад атәйнәкә сәбган минәл мәсани вәл Куръанил газыйм. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Дөреслектә, без сиңа һәр намазда укыла торган җиде аятлы Фатиха сүрәсен һәм газәмәтле Коръәни Кәримне бирдек. Без Фатиха сүрәсен намазның һәр рәкәгатендә укыйбыз. Һәр рәкәгатьтә Аллаһыга дога белән мөрәҗәгать итәбез. Һәм безнең дога белән мөрәҗәгатебезгә җавап булып газәмәтле Коръәни Кәрим тора. Ул Коръәндә безгә иң кирәкле нәрсәләр язылган, кешенең халык кылынуы, яшәеше, яшәешен тәэмин итә торган кагыйдәләре, ягъни шәригать хөкемнәре, ясаган хаталары, ул хаталар нинди бәла-казаларга, һәлакәтләргә китерүләре, алардан котылу юллары, тарихы, киләчәге, мәңгелеге. Коръәни Кәрим Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип Аллаһның сүзләре белән башлана. Мөселман һәр эшен, гамәлен Аллаһның исеме белән башларга тиеш. Бу исламның төп кагыйдәсе. Әгәр шушы кагыйдә чын күңелдән үтәлсә, ул өч төрле яхшылыкка, уңай нәтиҗәгә илтә. Беренчедән, кеше күп кенә начар гамәлләрне үтәүдән котыла. Чөнки нинди генә эшкә тотынса да, иң элек ул үзенә Аллаһының Сөбханә Тәгалә исеме белән башлап бу эшне дөрес эшлимме дигән сорау куя, фикерли һәм Аллаһы Сөбханә Тәгалә риза булырдай эшне генә башлый. Икенчедән, әгәр кеше үзенең дөрес гамәлләрен Аллаһының Сөбханә Тәгалә исеме белән башласа, ул туры юлда булачак. Өченчедән, әгәр кеше үзенең гамәлләрен Аллаһның Сүбхәнәһү вә Тәгалә исеме белән башлый икән, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аңа һәрвакыт ярдәм итәчәк, аны адашудан, шайтанның төрле мәкерле һөҗүмнәреннән, тозакларыннан саклаячак. Алда әйтеп узганча, Фатиха сүрәсе ул колның Раббысына соравы, догасы. Һәм ул сүрә без мөрәҗәгать итә, сорый, дога кыла торган Бөек Затны мактау белән башлана. Без бит үз арабызда кемгә генә мөрәҗәгать итсәк тә, кемнән генә булса да, нәрсә генә сорасак та, иң элек мөрәҗәгать иткән кешебезнең яхшы якларын әйтәбез, аңа елмаябыз, ягъни үзебезнең аны ихтирам иткәнлегебезне күрсәтәбез. Инде бер-беребезгә карата шундый мөнәсәбәт булып була торып та, безне юктан бар итүче, никадәр генә начар гамәлләр, гөнаһлар эшләвебезгә карамастан безне гафу итүче, Безгә һәрвакыт мәрхәмәтле булучы Затка мөрәҗәгатебезне, соравыбызны, догабызны Аны мактау белән башламасак, бу бик зур әдәпсезлек булыр иде. Шуңа күрә дә Фатиха сүрәсе Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип, ягъни чын мактау барча галәмнәрне, бөтен мәхлукларны тәрбияләп торучы, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дигән аяте кәримә белән башлана. Бу сүзләр шулай ук адәм баласының кемгә табынуын итагать итүен күрсәтә. Ничә дистә еллар дәвамында халык Коммунистлар партиясенә, аның лидерларына табынды, эшен, сүзен аларга дан җырлау белән башлады. Күпме кеше үзенең гомерен шушы сүзләр белән уздырды. Әмма без бүген мәчетләребезгә җыелабыз, намазларыбызны укыйбыз, үзара күрешәбез, хәл-әхвәлләр сорашабыз һәм үз хәлләребезне аңлатканда һәрвакыт Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип әйтәбез. Инде гөнаһка батып беткән колларын гафу иткән затка без көн-төн мактау сүзләре әйтсәк тә, дан җырласак та аз булыр. Әмма халкыбызда да, әмма халкыбызда бу сүзләрне белмәүчеләр дә аз түгел. Хәтта телләре белән әйткәннәрнең дә барысының да күңелләренә үтеп кергәндер дип әйтеп булмый. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә генә күңелләрне белүче. Ә без исә кылган гамәлләргә карап кына фикер йөртәбез һәм бер-беребезгә бәя бирәбез. Үзен мөселман санаган татар халкының күпчелек өлеше бүген өстенә йөкләтелгән бурычларын үтәргә ашыкмый. Фарыз намазлары дөнья мәшәкатьләреннән буш вакытта укыла. Ураза эш шартлары уңайлы булса гына тотыла. Зәкят бирелми. Хаҗ да җәмгыятьтә үзен мөселман итеп күрсәтү өчен генә үтәлә. Мин гомум татар халкы турында әйтәм, ә азчылыкны тәшкил итүче хак мөэминнәр турында әйтмим. Чөнки татар халкы дөньяда мөселманнардан санала. Шулардан гыйбадәт, гамәл гыйбадәтен кылучылар, урысча әйткәндә практикующийлар, ике-өч процент тәшкил итә микән, юк микән? Ә бит шулай булса да, Аллаһ Тәгалә үзенең колын кичерә, гафу итә, аларга ярдәм итә. Фатиха сүрәсенең икенче аяте Мәрхәмәтле һәм Рәхимле дигән күркәм исемнәр белән дәвам итә. Бу аяти кәримәдә Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Әр-Рахманир-Рахим, Мәрхәмәтле һәм Рәхимле. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда үзенең колларының барчасына да мәрхәмәтле. Җир шарында мөселманнар өчен аерым, мөселманнар булмаганнар өчен аерым шартлар түгел. Бәлки барлык кешеләргә дә, диненә, милләтенә карамастан бер үк шартлар тудырылган. Кыямәт көнендә беркем дә үзенә генә аерым шартлар тудырылу белән ризасызлык белдерә алмый. Үзебезнең Чаллы шәһәрен генә алып карасак та, 520 мең кеше дип инде исәптә торыла. Шуларның һич югы 1000 кешесе дә җомга намазына гына булса да йөрми. Ә бит кыямәт көнендә һәр кешедән соралачак һәм сезгә бит шартлар бер иде, фәлән кеше җомга намазына вакыт тапты, син тапмадың, дип әйтеләчәк. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә үзенә генә буйсынган, итагатендә булган колларына гына рәхимле булачак. Әр-Рахман сыйфаты бу дөньялыкта булса, Рәхим сыйфаты, рәхимле сыйфаты кыямәт көнендә булачак, үзенең үзенә буйсынган, үзен хуҗа итеп таныган, Раббысы итеп таныган колларына гына. Сынау җир йөзендә генә һәм бер генә тапкыр була. Адәм баласы дөньяны күпме генә яратса да, үзенә бирелгән кадәр генә гомерен яшәп, көннәрдән бер көнне дөньясын калдырачак һәм ахирәткә ирешәчәк. Ә аны анда хуҗасы Аллаһ Тәгалә булган кыямәт көне көтәчәк. Фатиха сүрәсенең өченче аятында Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Мәлики яумиддин. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә кыямәт көненең хуҗасы, патшасы. Кыямәт көнендә ачык беленәчәк, барча галәмнәрнең, мәхлукларның төп патшасы, хуҗасы кем икәнлеге. Ул көнне сынау узган, ирек беткән булачак. Ул көн кем өчендер сөенеч, кем өчендер көенеч булачак. Адәм галәйһиссәламнән алып кыямәт көненә кадәр яшәгән бөтен кеше Раббылары каршына басачаклар. Кемнәрдер үзләренең кылган гамәлләре өчен оялып, куркып, чоры тиргә батып торачаклар. Ә кемнәрдер исә үзләренең изге гамәлләре белән горурланып, шатланып торачаклар. Бүген мөселманнарда көлгән, үзен мөселман санап та дин күтәрергә мөмкинлеге, байлыгы булып та саранланган кешеләр ни әйтерләр ул көнне? Ул көнне байлар дөнья байлыгының фәкать сынау өчен генә, ягъни нинди юл белән табуын һәм нинди юлга сарыф итүен белү өчен генә бирелгәнлеген аңларлар. Бүген келәтләре ашлык, яшелчә, суыткычлары ит-сөт ризыклар белән тулган зур-зур агрохуҗалык җитәкчеләре, завод, фабрика, оешма җитәкчеләре дин юлына, мәдрәсәләргә аз гына өлешен дә бирергә саранлансалар, ул көндә бөтенесен дә бирердәй булырлар, әмма соң булыр. Аларның кулларында кылган гамәлләреннән башка һичбер нәрсә булмас. Ул көнне кешегә гадел үлчәү куелыр, чөнки кешенең гамәленә карап гадел җәза бирелмәсә, яшәүнең, тормыш итүнең мәгънәсе дә булмас иде. Кыямәт көненең хуҗасы ул бүгенге көннең дә хуҗасы. Аңласак иде, безнең кулдагы байлык ул шул. шул хуҗаның байлыгы һәм ул безгә сынау йөзеннән генә, вакытлыча гына бирелгән. Безгә бирелгән дөнья байлыкларыннан иң зурлары булып вакыт тора. Аңлаган кеше өчен бу бик зур нигъмәт һәм кыямәт көнендәге иң зур сорау да шушы Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтен, ягъни вакытны ничек сарыф итүгә, ничек уздыруга кайтып кала. Адәм баласы Аны Раббысына буйсынып уздырамы, яисә шайтан коткысына бирелеп, үзенең нәфес теләкләренә буйсынып уздырамы? Ягъни тормышын гыйбадәттә узамы, яисә дөнья ләззәтләрендәме? Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, адәм баласы туганнан алып үлгәнчә кадәр сәҗдәдә булса да, кыямәт көнендә бу аның өчен аз булып тоелыр иде, ди. Шуңа күрә дә чираттагы аять безгә вакытны ничек уздырырга кирәклеген аңлата. Фатиха сүрәсенең дүртенче аятында Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Иyyәкә нәгъбуду вә иyyәкә нәстәгыйн. И тәрбиячебез Аллаһ, без Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм Синнән генә ярдәм сорыйбыз. Бу Аллаһ аятта Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгалә безгә ачык итеп аңлата. Без Сиңа гыйбадәт кылабыз һәм Синнән сорыйбыз дип кенә әйтмибез. Бәлки, и тәрбиячебез Аллаһ, без Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, ягъни Синнән башка беркемгә дә гыйбадәт кылмыйбыз. Һәм Синнән генә ярдәм сорыйбыз, ягъни Синнән башка беркемнән дә ярдәм сорамыйбыз дип әйтәбез. Монда шулай ук тагын бер бик әһәмиятле нәрсәгә дә игътибар итәргә кирәк. Иң элек сорап, аннары гыйбадәт кылмыйбыз, сораганга җавап йөзеннән, рәхмәт йөзеннән. Бәлки, иң элек гыйбадәт кылабыз, аннары гына сорыйбыз. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә буйсынган, гыйбадәт кылган, Аллаһ Тәгаләне үзенең хуҗасы, илаһи дип таныган колның гына хуҗасыннан, илаһеннән нәрсә дә булса сорарга хакы бар. Бүген исә синең Аллаң миңа бер нәрсә дә бирми, ярдәм итми дип сораучылар да аз түгел. Ни өчен бирми дип. Ул кеше Аллаһны танымый, кушканнарын үтәми, коллык вазыйфасын башкармый һәм өстәвенә синең Аллаң дип үзе өчен Аллаһ Тәгаләнең илаһилыгыннан баш тарта. Кайчан ул үзенең кол икәнлеген танып, өстенә йөкләтелгән коллык вазыйфасын башкара башлый һәм Аллаһ Тәгаләне минем Раббым дип әйтә, шунда гына аның соравын канәгатьләндерер, аның соравы канәгатьләндерелергә мөмкин. Әгәр дә аның соравы аның өчен хәерле булса. Бу соравы белән ул үзен генә кимсетә. Аллаһ Тәгалә үзе белә, кемгә, күпме, нәрсә бирергә икәнлеген. Бәлкем, адәм баласы сораган әйбер аңа кайгы-хәсрәт кенә китерә торгандыр. Ул сораганның булуына караганда булмавы хәерлерәктер. Аллаһ Тәгалә бер котси хәдистә әйтә, Хәләл ризык тамчы-тамчы килер, хәрам ризык күп булып ташып килер. Һәркемнең ризыгы хәләлдән булса, дине пакь булыр, ди. Адәм баласы, әлбәттә, сорый, ул тамчы-тамчы кергән хәләл ризыкка канәгать түгел. Ул күп булып, ташып килгән хәрам ризыкны тели. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте дөнья малында күрә. Фатиха сүрәсенең бишенче аятендә Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Иһдинас-сиратал мустакыйм. И тәрбиячебез Аллаһ, безгә туры, безне туры юлга күндер. Бу аятьтә без Аллаһ Тәгаләгә безгә туры юлны күрсәт, шул юлга күндер һәм шул туры юлдан барырга ярдәм ит дип ялварабыз. Безнең бу ялваруыбыз башка ялган диннәрдән киселеп, ислам диненә килүебезне, шәригать кануннарын өйрәнеп, шәригатебезне шул кануннарга нигезләнеп алып барырга теләвебезне аңлата. Бу дога исламның тирән мәгънәле, күп төрле мәсьәләләрне үз эченә алган иң файдалы догасы булып тора. Аллаһ Тәгалә кешеләрне һәр намазның һәр рәкәгатендә шушы дога белән Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә боера. Чөнки адәм баласы һәрвакытта да Аллаһ Тәгаләнең ярдәменә мохтаҗ. Туры юлның нинди юл икәнлеген күрсәтеп, Фатиха сүрәсенең алтынчы аяте килә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Сиратәлләзинә ән'амтә галәйһим, Син ул юлны бездән әүвәлгеләргә ингам итеп бирдең. Бу аяттан без туры юлны, Син ул юлны бездән әүвәлгеләргә ингам итеп, ягъни нигъмәт итеп бирдең дип аныклап сорыйбыз, аныклап. Бездән әүвәлгеләр дип, без тугрыларны, шаһитларны, изгеләрне, пәйгамбәрләрне күз алдында тотабыз. Туры юл дип шуларның юлын сорыйбыз. Бу юлдан, бу юлда безнең уй-фикерләребез, ниятләребез чиста, гамәлләребез дөрес булса иде. Туры юлны сорау белән без ул юлның нинди түгәллеге, түгел икәнлеген дә аныклап Аллаһ Тәгаләгә Фатиха сүрәсенең җиденче соңгы аяты белән мөрәҗәгать итәбез. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә әйтә, Гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Безне синең ачуың төшкән вә адашкан кешеләрнең бидгать һәм далаләт юлыннан башка юлга күндер. Ягъни сине ачуландырмаган һәм хак юлдан адашмаган кешеләр юлына күндер. Без сине ачуландырмаган кешеләр юлына күндер дибез. Аллаһ Тәгалә кемгәдер байлык бирә, гамәл-гыйбадәт кылырга мөмкинлек тудыра, ә ул шөкер итми, байлыгын тиеш урынга сарыф итми, өстенә йөкләтелгән гамәл-гыйбадәтен кылмый, ягъни Аллаһ Тәгаләне ачуына ирешә. Тәфсирүл бәян фи тәфсирул Коръән китабында бу аять түбәндәгечә тәфсир кылына, Ачуың төшкән һәм юлдан язучыларның юлыннан башка, ягъни ачуың төшкән һәм юлдан язучылар юлына күндермә. Ачуың төшкән дигән сүздән морад яһүдләр, юлдан язучылар, насаралар. Бу сүзне Аллаһ Тәгалә бәндәләренең теле белән әйтте, шулай итеп бәндәләргә дога кылу юлын өйрәтте. Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә шушы Фатиха сүрәсе белән бәндәләргә дога кылу юлын өйрәтте. Бу сүрә, догаларның иң яхшысы. Дога кыла торган урыннарда шушы сүрәне укып дога кылу тиеш. Фатиха уку ул бу сүрәне укудан гыйбарәт. Фатиха сүрәсе Өммел Коръән, ягъни Коръәннең анасы дип атала. Коръәндә иң беренче сүрә булып килүе сәбәпле, Фатиха сүрәсе шулай ук Фатихатул Китап, ягъни Коръәнне ачучы дип тә атала. Коръән шулай ук барлык авыруларга да дәва булып тора. Имам әл-Бәйһәкыйдан риваять кылынган хәдистә сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Фатихатул китабу шифа'у мин кулли да'ин. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Фатиха сүрәсе авыруларның бөтен төренә дә дәва булып тора. Әбу Һурәйрадан, радияллаһу анһу, риваять ителгән бер кудси хәдистә Аллаһ Тәгалә болай ди, Намазны, Фатиханы, ягъни үзем белән колым арасында ике өлешкә бүлдем. Колым ни сораса, шуны алыр. Кол, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, мактау хәмед галәмнәрнең Раббысы Аллаһка дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә колым мине мактады, дип шатлыгын белдерә. Кол, Әр-Рахманир-Рахим, мәрхәмәтле һәм рәхимле дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә колым мине зурлады, дип әйтә. Кол Мәлики яумиддин, кыямәт көненең хуҗасы дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә колым мине олуглады дип әйтә. Кол Ияке нәгъбуду вә ияке нәстәгыйн дип әйткәчтен, сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә менә бу минем колым белән колым арасында бүленер, колым сораган алыр дип әйтә. Кол, Иһдинас сиратал мустакыйм, сиратал ләзина әнгамтә галәйһим, гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Безне ачуың төшкән һәм адашканнар юлына түгел, Үзең нигъмәтләндергән туры юлыңа күндер, дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә, Менә бу колым сораган нәрсә, колым ни сораган булса, шуны алыр, дип әйтә. Бу хәдис синең Аллаң дип әйтүчеләргә дә җавап булып тора. Без Раббыбыз белән һәр намазның һәр рәкәгатендә сөйләшәбез, һәр рәкәгатендә аңарга мөрәҗәгать итәбез, ялварабыз. Әлбәттә, без аны күрмибез, чөнки ул безнең күрүдән өстен. Күрмичә ышануыбыз, аңарга мөрәҗәгать итүебез, ялваруыбыз, аңарга итагать итүебез һәм аңардан өмет итүебез безне башкалардан өстенрәк итә. Мөселман җәмгыяте, кешелек тарихында булган җәмгыятьләрнең берсенә дә охшамаган, бердәнбер, кабатланмас, гадел идарә идарә итүгә нигезләнгән булуы белән күпләргә үрнәк булып, күпләрнең игътибарын үзенә җәлеп итеп тора. Ислам шәригатенә нигезләнүе, Аллаһ Тәгаләнең кануннарыннан читкә тайпылмавы сәбәпле, мөселман җәмгыяте дөнья халыкларын үсешнең югары баскычына күтәрде, ничә гасырлар дәвамында әйдәп баручысы булды. Әлбәттә, боларның башында Аллаһ Тәгаләнең кешеләр өчен иң зур нигъмәте булган кешелекнең яшәү рәвешен билгеләүче Коръәни Кәрим тора. Ә Коръәни Кәримнең ачкычы булып, туры юлдан баруга сәбәп булучы дога булып, тәннәргә генә түгел, калебләргә шифа булып, рухлап әйткәндә, Өммел Коръән, ягъни Коръәннең анасы дип аталучы Фатиха сүрәсе тора. Әби Әбу Һурәйрадан Радиаллаһу анһу риваять ителгән алда әйтеп кителгән котси хәдистә күрсәтелгәнчә, Фатиха сүрәсе мөэминнең Аллаһ белән сөйләшүе, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешүе. Аллаһ Тәгалә һәммәләребезне дә туры юлдан баручы, вәгъдә ителгән җәннәтләргә ирешүче колларыннан насыйп кылсын. Бәрәкаллаһу ли вә ләкүм фил Коръәнил газыйм вә нәфәгъәнә вә ияякүм бил аяти вә зикрил хәким. Иннәһу һуәс-сәмигул галим, әл-гафурур рахим, әл-муҗибуд дуга. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من